Сәлем достым, кәйфең ничек? Бүген үткәннәргә кайтырга әзерме? Әйе, эфирда әле дә шаян география. Әмма бүгенге сәяхәтебез гади генә булмаячак. Чөнки алда безне урта гасыр шәһәрләре, әкияти сарайлар һәм легендар сугыш урыннары көтә. Шулай ук планетаның 40% җирәнчәчле кешеләре шунда яши ди. Достым, аңлагансыңдыр инде. Без бүген Британияның иң матур илләренең берсе Шотландиягә сәяхәт кылабыз. Шотландия Бөек Британия корольлеген 3/1 өлешен аның төньягын алып тора. Ләкин аңа да карамастан Шотландиялеләрдән сез Англиянең кайсы өлешендә яшисез дип сорасагыз, алар бу сорауны авыр кабул итәргә мөмкин. 18 гасырга кадәр ул мөстәкыйль Шотландия патшалыгы булган. Шунлыктан Шотландиянең үз законнары, дине, теле, премьеры һәм үз акчасы. Шул ук инглиз фунты, ләкин дизайны бераз икенче төрле. Аларны хәтта Бөек Британияның башка төбәкләрендә кабул итмәскә дә мөмкиннәр, ләкин туристлар өчен ул менә дигән сувенир. Географияга килгәндә, мәйданы буенча ул уртача зурлыкта, Чехия кебек. Шотландия Атлантик океанның 2 диңгезе белән юыла. Көнчыгышта Төньяк диңгез һәм көнбатышта Ирланд диңгезе. Безгә яхшы таныш булган Ирландиядән Шотландияны Төньяк бугазы аерып тора. Ә дәүләтнең көнбатыш һәм көнчыгыш ярлары Каледон каналы белән тоташкан. Достым, ә ул каналның бер өлешен син дә беләсең. Лох-Несс күле нәкъ шунда урнашкан. Лох-Несс күлендә яшәүче куркыныч мифик персонаж турында ишеткәнең бармы? Кайберәүләр ул чыннан да яши диләр һәм әлеге плезиозавр кайбер галимнәргә һаман да тынгылык бирми икән. Мин бу легенданы Скуби-Ду мультфильмында ишеткәндә дә курка идем, ә кайбер туристлар Шотландиядә шул плезиозаврны күрер өчен махсус турлар алалар икән. Аларга Лох-Несс күле буендагы музей гына җитми икән. Шотландияны без 2 өлешкә бүлә алабыз: Лоуленд һәм Хайленд. Лоулендта халыкның 3/2 өлеше яши һәм анда иң зур фермалар, оешмалар урнашкан. Өстәвенә илнең баш каласы Эдинбург һәм иң зур шәһәре Глазго да шунда урнашкан. Ә Хайлендта киресенчә, цивилизация бераз тукталып торган кебек. Кыргый җирләр, шарлавыклар, таулар, сазлыклар, урманнар. Ә аның көньяк өлешендә Британияның иң биек Грампиан таулары урнашкан. Достым, минемчә синең Шотландияның матур урыннары белән якынрак танышасың киләдер. Минем өчен топ 3 урын. Әлбәттә, иң танылганы, шул ук вакытта иң серлесе Эдинбург сарае. Исеме буенча син аның илнең баш каласында урнашканын аңлагансыңдыр инде. Әлеге сарай сүнгән вулканда урнашкан. Аны бары тик монахлар резиденциясе дип әйтү дөрес түгел, чөнки ул чын мәгънәдә бер дошман да үтеп керә алмаслык ныгытма. Элек-электән аны илнең ачкычы дип йөрткәннәр. Тимер юлы. Әйе, минем өчен Шотландиянең иң матур урыннарының берсе Гленфинан дип аталган виадук. Виадук ул тимер юлы үтә торган таштан төзелгән корылма. Ул мине генә түгел, шулай ук күп кенә режиссерларны да гаҗәпләндергән. Гарри Поттер киносын карасаң, Хогвартска нәкъ шул юл аша үтәсен син инде яхшы беләсең. Юлны белдек. Хәзер инде Хогвартс экспресска билетны каян аласын гына ачыклыйсы калды. Скай утравы. Достым, күзеңне каты итеп йомып, яшеллек белән тулган рәсемдәге кебек урынны күз алдыңа китер әле. Ышандырып әйтә алам, чын барлыкта бу урынны син Скай утравында күрә алачаксың. Анда баргач маршрут төзүнең кирәге дә юк. Бары тик алга барып һәр viewpointта туктасаң да битараф калмаячаксың.
Достым, әлегерәк Шотландия дигәч, синең күз алдыңа килт, ягъни традицион шакмаклы ир-атлар итәге, волынка, гольф килсә, хәзер инде бу ил турында син күбрәк беләсең. Без дөнья буенча сәяхәтебезне тиздән дәвам итәрбез. Ә бүгенгә сау бул, достым!